Капиталь ремонттан соң Яңа Авыл мәдәният йортының ачылу тантанасы бик озак авыл халкы килгән кунаклар күңелендә сакланыр. Ник дигәндә, аны ачу тантанасында мәдәният министры үзе дә катнашты. Тарихны һәм мәдәниятне саклау һәр чорның иң кыйммәтле нәрсәсе. Моны Ирада Әйюпова да билгеләп үтте. Мөслимдә ел сайын шундый үзгәрешләр баралар. О халык өчен һәм мәдәният өчен күренә, эш күренә. Мин июнь айында килгәндем. Музейларын карап алдым. Сезнең музейларыгыз ул вообще ул шундый ничек әйтергә, анда тарихы да бар. Аннары анда безнең милли рухыбыз күренә. Минем бер генә үтенешем бар, балалар белән күбрәк эшләргә кирәк. Мәдәният йортлары авыл халкы өчен бик кирәк. Илдә пандемия булса да, культура работникларының хезмәт хаклары тотрыклы хәлдә сакланып калды. Министр моны да ассызыклады. Бүләккә 100 мең сумлык сертификат тапшырып, алга таба да авыл мәдәният йортының халыкка матур итеп хезмәт итүен теләде. Бу вакыйганы без күптән көтеп алдык. Авыл халкы өчен мәдәният йорты авылыбызның төп үзәге. Моңа кадәр инде ул күп еллар ремонт күрмәде. Бу шатлыклы вакыйга халык өчен бик кирәк. Bütün чаралар шушы мәдәният йортында үтә. Минем фикеремчә, авыл җирлекләрендә клублар, китапханәләр эшләп торса, ул авыл яши дигән сүз. Алар да битсә инде халыкка дип әйтик инде безнең инде аралашырга урын калмый бит инде. 7 ай эчендә Яңа Авыл мәдәният йорты танымаслык булып үзгәрде. Бинаның түбәсе алыштырылды, фасады, диварлары эшләнде. Яңа ишек тәрәзәләр куелды. Җылылык, электр системасы алыштырылды. Мәдәният йортының тарихи музее да ясалып, анда борынгы экспонатлар, кул язмалар урын алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.